Фроловлар дәүләт программаларынан 2010 елда файдалана башлый. Учакта шәхси ярдәмче хуҗалыгын үстерү буенча бирелгән ташламалы кредит алып терлек абзар төзегәннәр. Тогда 2 коров взяли и телят взяли. Шуннан соң 2 сыер бозаулар алдык һәм һәр елны акрынлап терлекләрнең баш саны арттыра башладык. 700 литров реализуем. 50 баш сыер савабыз, 700 литр сатабыз, иртәнге савымны 4тә башлыйбыз. Сейчас и молоко цена еще. Хәзер сөткә бәяләр әйбәт, литры 20 сум тора. Агростартап программасы буенча 3 миллион сум откаш терлекләрнең баш саны 70-кә җиткән. Бер сыердан тәүлегенә 20 килограмм сөт савалар. Бу исә эшчеләргә үз вакытында хезмәт хакы һәм тагын терлекләрнең баш саны арттырырга мөмкинлек бирә. Сельхозуправление советовали, вот говорит, программа такая. Беренче тапкыр катнаштык. Бик әйбәт программа. Күтәрелеп китү өчен бик яхшы. Авыл хуҗалыгында тагын да киңәергә, малларның баш саны арттырырга мөмкинлек бирә. Безгә бу программа бик булышты. Аның ярдәмендә малларның баш саны арттырдык. Тагын да хуҗалыкны үстерергә мөмкинлек бар. По этой программе же. Сөт сатудан кергән акчаны йорт җир өчен балаларны үстерергә, укытырга, трактор, тагылма агрегаттар алырга тотканнар. Беренче елларда кыенлыклар күп булды, зыянга эшләдек ди фермер. Хәзер исә Николай Фролов районда аягында нык басып торучы фермерлардан санала. 4 авылдашын эшли иткән. Алга табан тагын 2 кешене алырга ниятли. Конечно, удобно. Прям в деревне. Бик уңай, авылдан чыгып йөрмисең, хезмәт хакын үз вакытында алабыз. Монда үз вакытында түлиләр, еракка барып эшлисе түгел. Фермерның арендага алган 160 гектар җире бар. Терлек азыган бергәләп 20дән артык кеше бары тик Фроловлар нәселе генә бергә өмә ясап җыябыз ди Николай. Үз тракторларыбыз белән печәнне чабабыз, ә инде иемнәргә куйганда нәселебез белән бергәләп эшлибез. Фроловлар 4 бала тәрбияләп үстергәннәр, яннарында бер улы гаиләсе белән яши. Николай үз эшенең нечкәлекләрен балаларына да өйрәтә. Фермерның алга таба планнары тагын да зуррак. Дәүләттән мондый ярдәмнәр булганда максатларны тормышка ашырып була. К осени хотим еще поголовье увеличить. Кроме этого, у него поголовье. Моннан тыш алар үз шәхси хуҗалыкларында үзләре өчен иткә, дуңгыз, сарык асрыйлар. Кыш-кортлардан исә тавыклардан тыш күп итеп казлар үстерәләр. Скотины очень много. Нурлат районында урта һәм кече эшмәкәрлекне үстерү милли проекты Агростартап программасы буенча быел 9 кеше бәйгедә җиңеп чыкты. Грантның гомуми суммасы 49 миллион сум.